Исәмесез телеканал эфирен адымнар тапшыру дәвам итә. Безнең иҗат төркеме атнаның иң мөһим һәм үзенчәлекле темаларын сезнең игътибарга тәкъдим итәргә әзер. Студияда Айзат Шаймарданов бүгенге чаралышта. Уңыш бай икән, ашлыкка бәя төшә. Җитештерүчеләргә моннан ни файда? Ашлыкның аның булмаса бер бәлә, күп булса тагы икенче бер бәләсе бар. Татарстанның иң яхшы укучылары читкә китә. Нигә үзебезнеке үзәктә түгел? Но мы должны бороться за ум. Татар районнарында татарча укытмыйлар. Кемнәр туган телгә хыянат итә? Сәбәбен аның бездән түгел, әтиәннәрдән сорарга кирәктер инде башта. Салават кибеткә бара, Уразова яңа баш киеме сайлый. Җырчылар атнаны ничек уздырды? Маникюрга килдем әле, маникюр ясадык. Алар Малаховны күргән. Танылган тапшыруда катнашкан татарстанлылар аның турында ни сөйли? Бик гади кеше булып тоелды ул миңа. Аз булса җитми, күп булса кая куярга белмисең. Уракның иң актив фазасына керү белән базардагы бәяләр уйный башлады. Ашлыкка бәя төшә. Иген үстерүчеләр бу сезонда нәрсәгә әзерләнә? Базардагы вазгыятьне Ләйсән Сабирова өйрәнде. Чираттагы тонна амбарда моны фермер Илнур Саитов ышандырып әйтә. Арпа кырының яртысы суктырылган. Район буенча иң яхшы күрсәткеч. Яртысы 43 белән бетте, икенче яртысы 48 белән, уртак, наверное, 45 сетнеш. Язгы бодайлар 50-гә якын булырга тиеш. Яңгырлар аркасында урак быел 2 атнага сыңарды, әмма уңыштан уңарбыз дип фаразлый игенчеләр. Күкмарада әнә гектарыннан 70 центнер бодай алалар. Ашлыкның аның булмаса бер бәлә, күп булса тагы икенче бер бәләсе бар. Мәгазин эретерлеккә хайран китәргә тотарга кирәк була. Һәм артканында инде без аны киптереп, сортларга айырып, бодайларның клейковиналарын тәгаенләп, без аларны саклауга куябыз һәм бәя күтәрелгәчнән ул декабрь айлары була, январь-февраль айларында елның икенче ягына чыккачнан шунда сатабыз дип торабыз. Шулай эшләгән вакытта табышлы итеп игенчелектән эшләп була. Урак актив фазага керү белән базарда бәяләр сикерә башлады. Әйтик, Идел буе округында тоннасына 700 сумга кадәр аска тәгәрәгән. Бигрәк тә көзге бодай арыш әйбәт чыга, димәк бәя төшәчәк. Татарстан бодайының 30-дан артык проценты 3нче класслы икмәк пешерә торган. Быел ул үзебезнең ихтыяҗдан да артыграк булачак. Үзара алыш-бирүчләргә без киңәш итәбез инде. Нәкъ менә бер 15-20% табышлык булсын икмәкнең дип. Әлегә мин сезгә ниндидер соннар әйтергә, менә арыш шушындый бәядә, бодай шушындый, арпа тегеләй, бурчак булай дип әйтә алмыйм. Чөнки турдан-тур сатып алучылар бик әз әлегә. Россия Авыл хуҗалыгы министрлыгы быел бертек базарында интервенция уздыру, ягъни дәүләт тарафыннан җитештерүчегә ярдәм күрсәтү өчен ашлыкны сатып алуга минималь бәя билгеләде. Әйтик, 1нче класслы бодайның базарда тоннасы 12500 сумнан, 3нче классныкы 10000 сумнан төшкәч сатып алынырга тиеш. Арышның тоннасы 7500, фуражлык арпа 7600 сум. Россия министры Александр Ткачев августта интервенция гамәлгә керәчәк дигән иде. Әмма бу атнада аның беренче урынбасары әлегә анда ихтыяҗ юк диде. Ул хакларны назначать итәләр спекулятивный действиялар белән. Бүгенге безнең юклыкка карап, акча юклыкына карап, бездән иген сатып алалар июнь хакка. Аннан соң кызын, кыш көне, яз көннәре ул игенне 2 мәртәбә, 3 мәртәбә арттырып саталар. Ул безнең кисәгә керми. Шуңа күрә монда совсем икенче решение кирәк. И ул игеннең хакы формироваться итәргә ни бүген тиеш иде, ни кичә, ни 3нче көнне. Ул формироваться итәргә тиеш иде әлдә 16нчы елны. Безгә битне икмәкнең бәясе барыбер, менә скажем, 2 еллык без инде саттык 10 сум белән бодайны. Менә бүген инде прогноз 7 сум тирәсендә сүз бара инде. Ул безгә бик битне үз кыйммәте төшә инде примерно 3 сум 50 тиеннәргә төшә. Базардагы шундый вазгыять хуҗалыкларны уйланырга мәҗбүр итә. Сөттән рентабельность 44%. Икмәктән безнең былтыр булды рентабельность 23%. Быел да калса гына, артык булса гына, бәһаләр әйбәт булса гына. Быел ашлыкны киптерү мәсьәләсе дә кискен тора. Урны белән арышның дымлылыгы 31%-ка җитә. Димәк, истәмә чыгым. Саклау урны булмаганнар кая куярга дип баш вата. Татарстанда 50ләп элеватор бар. Анда 2 миллион тоннадан артык кына икмәк саклап була. Убыркы вакытында жылдан-жылы бәяләр сикерәләр, шулай төшәләр инде, без аңа өйрәнгән, шуңа күрә хәзерге моментта без ашлыкны әле сатмыйбыз, аны
саклауга куябыз элеваторларга. Бүген икмәк базарында турыдан-туры сатып алучылар да күп түгел. Шулай да Татарстанның профильле министрлыгында атна 10 көндә базар җанланыр дип өметләнәләр. Хуҗалыкларның исә бүтән чыгар юлы юк. Игенне бит җыеп алырга кирәк. Вакытта кыса. Узган ел бу чорга 4 миллион тонна ындыр табагында булса, быел әлегә 1,8 миллион тонна гына. Лейсан Сабирова, Гөлнар Сайфетдинова, Илшат Мөхәммәтов, Данил Филатов, Әмир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Урагысты әле бер атна элекенә башкала вузларында да тамамланды. Әмма ни кызганыч, берничә предметны 100 балга тапшырган укучыларның Татарстан уку йортларында калмавы ачыкланды. Алар кагыйдә буларак Мәскәү, Питер, Самарага һәм хәтта чит илгә китә. Бу хакта укытучыларның август киңәшмәсендә җитди сөйләштеләр. Бюджеттан акча бүләбез, өстәмә чыганаклардан финанслар табып, көчләрне әзерлибез дә, киткәннәрен белми дә калабыз. Нигә ректорларга уку алдыңлары кирәк түгел? Ни өчен мәктәп уку йорты предприятие чылбырында излеклелек юк? Гүзәл Алимова репортажы. Потихонечку я начинаю готовить чемоданы. Алмаз Дәүләтшин күңеле белән Чехиядә инде. Ул химияны да, биологияны да 100 балга биргән. Хәзер Карлов университетында укып, табиб булырга хыяллана. Бесплатное образование. Анда уку бушлай, әмма әлегә мин вуз студенты түгел, башта 1 ел тел өйрәнергә кирәк, аннары гына керә алам. Казан медицина университетына документларын тапшырып та карамаган Алмаз. Выиграть борьбу с медалистами. Мәктәпне медальгә бетерүчеләр күп, ә университетта бюджет урыннары аз. Шуңа әлегә алмам дип курыктым. Казанда калырга уйламаучылар бер Алмаз гына түгел, акыллы башлар Татарстаннан китә, ә вуз җитәкчеләре ваемсызлык күрсәтә. Перестаньте быть такими крутыми, это значит. Вы должны знать всю ситуацию в школах. Лучше вы должны привлекать любыми условиями. Татарстанда быел барлыгы 117 укучы бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган. Алар арасыннан 2 укучы 2 фәннән, тагын 2се 3 фәннән иң югары бал җыя. Әмма аларның яртысы гына Татарстан вузларын сайлаган. Девушка, которая с Бугульмы 3 100 баллов получила, уехала не в Москву, а в Самару уехала, медицинский. Самара уехала. Никто с ней не встречался, никто с ней не разговаривал. Менә ул Бегелмәнең 16-нчы мәктәбендә укып, рус теле, химия, биология фәннәреннән 100 бал җыйган кыз. Самара нам территориально ближе. Самара безгә якынрак, аннары Казан һәм Самара медицина университетлары белем бирү буенча бер дәрәҗәдә. Шуңа анда сайладым. Анастасия Золотухинага да Самарага документ тапшырганчы артыннан йөрүче, үзләренә чакыручы Татарстан вузы булмаган. Никто ничего не писал, не звонил. Юк, укырга чакырып, берәү дә шалтыратмады да, язмады да. Татар акылы тештән соң диюләре шушы микән? Әмма президент кызның Самарага китүен белеп алгач кына аны Казанга чакырып, вузларга экскурсия оештырдылар. Шулык бердәм дәүләт имтиханнарының җимеше дип әйтергә кирәк. Алар бит 3 көннән 100 бал алган икән. Рәсәйнең әллә кайсы вузларына, югары уку йортларына алар турыдан-туры барып керә торган безнең чыгарыш класс укучылары. Алдынгырак вузларда укырга теләүләре табигый хәл дисәләр дә, үзебездәге университетларның да дәрәҗәсен күтәрү турында уйларга кирәк. Почему Силиконовая долина, как пылесос со всего мира, качает все таланты? А куда вы смотрите? За счет чего ваши вузы будут конкурентными? 100 баллыларның Казанда калучылары КФУны сайлаган 28 кеше, медицина университетында 18, Иннополистагы университетта 6 студент, калганнарында 1-2 кеше. Один человек зачислен по... Безгә быел бердәм дәүләт имтиханыннан 100 баллы берәү укырга керде. Аның каравы бөтен Россия һәм халыкара олимпиадада призлы урыннар алучылар да күп, 21 студент. Татарстанда талантлар белән идарә итү программасы эшли, ягъни мондый балалар турында мәгълүмат базасы бар, әмма нәтиҗә генә күренми. Уку бер нәрсә, читтә белем алып та Татарстанга кайтып эшләргә була, ә укучылар республикада калмаса, без әзерлибез генә аларны. Аннан соң нишләп без аларны отслеживать итәргә тиеш? Безнең бит свободный. Алар чит илгә дә может китәргә. Ягъни бездә ниндидер механизм булдырылмаган. Хәзер без ассоциация выпускникларны создавать иттек. Шуның аркылы без связь поддержим. Берлек бар, әмма ул формаль берлек булып чыга. Вуз белән предприятияны дуслаштыру өчен кем җаваплы? Нигә бу хәл акыш шуртан кысла мәсьәләсен хәтерләтәм. Казан мотор төзүчеләр берләшмәсе бирдә хәзер 5000 кеше эшли, кадрларга кытлык юк, белгечләрне төрле уку йортларыннан җәлеп итәләр. Бу двигатель МК-38. Ринат Абдуллинга 29 яшь, укуын тәмамлауга мотор төзүчеләр берләшмәсенә эшкә чакырганнар. График бик удобный монда, 2 смены. Анар өчен бөтен выходнойлар инде монда бар.
Казан мотор төзүчеләр берләшмәсенә быел югары уку йортын тәмамлаган 24 кеше киләчәк. Җәмгыять берничә вуз белән хезмәттәшлек итә. Башкаладагы КАИ авиация институты белән озак вакытка исәпләнгән программа нигезендә эшлиләр. Предприятиедә практика үтеп, тәҗрибәле стажлардан өстәмә дәресләр алучы үз студентлары бар. Мы выплачиваем каждому студенту. Без аларга укуларына карап ай сайын 6 меңнән 10 мең сумга кадәр стипендия түләп торабыз. Алар институттан соң 3 ел предприятиедә эшләргә тиеш. Килешүдә шулай язылган. Бу мәктәп вуз предприятиянең бер чылбыр булып эшләүнең уңай мисалы. Димәк, заводка кирәк. Шуңа һәр студентны беләләр. Ә менә 100 балаларны күрми калучы вузларга мондый тәҗрибә кирәкми. Күрәмсең, түләүле югары белем өстенлеклерәк. Менее 50% выпускников вузов страны работают по полученной специальности. Это значит, напрасный труд был сделан. Әгәр республикада эш системага салынса, читтә салтан булырга теләүчеләр кимер иде. Ни өчен мәктәпне югары балларга тәмамлаучылар бәхетен читтән эзли? Кадрлар республика предприятиеларын үз итсен өчен нинди чара күрәсә? Бу атнада проблема ачылды һәм аларны шишу алымнарын эзләячәкләр. Тик китүчеләрне генә кайтарып булмаячак. Гүзәл Алимова, Андрей Сентальцев, Илшат Мөхәммәтов, Ринат Сафин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Август киңәшмәсендә күтәрелгән төп мәсьәләләрнең берсе милли мәгариф. Казанда бүген пешән базары ярминкәсе ачылды. Журналист Алсу Исмәгыйлова татар милләтенең татар телле соңгы буыны пешән базары оештыра дип язган. Милли җанлы яшьләрнең булай ярсынуы юктан түгел, тел уалан дип торган бәллүр савыт хәлендә. Юкка гына бер гасыр элек татар яшәешен яңартуны җәдитчелек, ягъни милли мәгарифне булдырудан башламаганнар. Гайс Хакыйны искә төшерик. Мөстәкыйльлеккә беренче адым милли мәгариф дигән ул. Бүгенге вазгыять нинди? Баксаң, республикада белем алучы татар укучыларының бары яртысы гына фәннәрне туган телдә үзләштерә. Сәбәп нидә? Кайда, әмінә Тукайны биргән Арча районында да татар телендә белем бирү шактый акса бара булып чыкты. Менә уйлап карагыз, биредә яшәүче барлык татар балаларының бар тик яртысыннан азрагы гына белем һәм тәрбияне туган телдә ала. Калганнары исә табигый рус телендә. Мәгариф министрлыгының мәгълүматлары белән төгәлрәк әйтсәк, бүген Арча районында яшәүче укучыларның 93% татар милләтеннән. Һәм шуларның бары тик 48% гына туган телдә белем һәм тәрбия ала. Нәрсә бу? Урыслашу процессының Арча районы саф татар районына ишек шахуы түгелме? Сездәге булган мәгълүмат дөрес түгел. Мәгариф идарәсе җитәкчесенең беренче сүзе шул булды. Гәрчә барлык саннар Мәгариф министрлыгыннан алынган булса да. Сез әйткән сан 47,9%. Безнең ул балалар, татарча укыган балалар 2015-2016 елга иде. Быелны битерде безнең 69,7% ул безнең уку елында татарча уку. 47% дигән әйбер сезнең дөрес түгел. Нәрсә дөрес һәм нәрсә дөрес түгел. Бүген Арчада 5 мәктәп бар. Шуларның беренче номерлысында бары русча гына укыталар. Калганнары катнаш рәвештә. Менә очраклы рәвештә сайланган 5нче гимназия. Безне мәктәп директоры каршыла. Безнең беренче проблемалар юк. Башлангыч классларда, урта классларда без укуны соңгы елларда оештырабыз. Ул күптәннән килә татар телендә. Югары классларда без белем бирәбез татар урыс телләрендә. Дөрес, укучылар хәзер каникулда, алар белән аралашып булмады. Менә укытучылар мәктәптә иде. Безгә башлангыч сыйныф укытучысы чорый. Математиканы менә инде телдә укытасыз. Математиканы рус телендә укытабыз. Математиканы русча татарча дип әйтегез. Русча. Шуңа да мондагы саннарга бераз шикләнеп куясың. Сәбәбен аның бездән түгел, әтиәннәрдән сорарга кирәктер инде башта. Соңгы еллардагы менә безнең процентларны күреп торасыз. Әтиәннәрнең татар теленә, үзенең мөхитенә кире әйләнеп кайтуы күренеп тора. Без сораштыру үткәргән вакытта төрле кеше очрады, әмма менә бу ханым айруча игътибарны җәлеп итте. Баласын беренче сыйныфка илтүче Эльвира Каюмова мәктәптә улын үгетләп рус классына бирүне сорауларын сөйләде. Рус группасына бирсәгез, әйбәтрәк була инде. Аннан соң дальнейшем бәрбер бит институтларга кирсә, просто кирәк булачак дип. Мәктәп директоры иттеме? Мәктәп директоры да, шундагы эшләүчеләр, руководительләр. Бу нәрсә? Аерым очрак кынамы? Әллә мәгариф сәясәте шулай корылганмы? Монда ата-ананың гаебе юк. Дөрес, безгә ата-аналар төрле фикер белдерсәләр дә. Хәзерге заманда татар теле белән генә булмый, рус теле. Кая барсаң да рус теле кирәк. Мәктәптә балаларыгыз нинди телдә укый? Татар телендә укыйлар. Экзаменнар русча. Мен үзем дә рус классында укыдым.
Әмінә bu балалар бақшасы. Бақсан хәзір Оршада балалар бақшаларында да яртысы гына татарча тәрбие ала икән. Балалар bu нәрсә, bu нинди? Дөрес, банан нинди төстә безнең? Татарча ничек була әле ул? Рус балалары да бар. Именно татар төркеменә эләккән рус балалары бар. Инде әтиәниләр безгә именно менә шул группага дип биргән, ниме? Шуңа күрә инде без ул балаларга да читен булмасын дип русча да сөйләшәбез инде. Алай гына түгел, без юл уңаеннан бөек Тукайыбыз яшәгән авыл Кырлайга да сугылып чыктык. 6нчы класска бара. Нәрсәне, бөтен фән татар телендә. Бу беренче очраган кешенең фикере. Менә өлкән сыйныфта укучыларның әбисе балаларының русча китаплар белән белем алуын сөйләде. Китаплары бар, русча ниләре бар, аларның анса русча укыйлар анда. Еганы шулай бирәсе ди, 9да укыды бел. Хәтта Кырлайда да русчага күчәләрме дигән сорау кала. Оршаны урыс мөхитле дип күз алла була. Урыс мөхитле дип Оршаны бер качан да әйтеп булмый, ул безнең Тукайга. Ярты ел элек без Татарстанның Азнакай белән Буа районнарын төшереп киткән идек. Аларда да татарча укыту аксый. Күпчелек халкы татар булып, белемне туган телдә аз бирүче районнар арасында Кама тамагы, Буа, Азнакай, Бөектау, Орша 8нче урында. Төннәй бер район башлыгыннан тора бит. Район башлыгы ничек эшне куя, шуннан тора. Шуңа күрә дә инде мин как элек район башлыгы буларак аларны берәм-берәм үткәреп чыктык без район башлыкларын, именно шушы милли мәгариф буенча. Һәрбер салында без бурыч куйдык. 20нче елга кадәр аларның юл карталары булдырылды һәрбер районның. Инде күрсәткечкә алар чыгарга тиеш. Нурлатның 4нче мәктәбендә 16 укытучының татарча белем бирә алмавы ачыкланган. Мамадышның 3нче мәктәбендә 8, Менделеевскийның 7нче мәктәбендә 5, Казанның 16нчы гимназиясендә исә 3 укытучы 2 телдә белем бирә алмый булып чыккан. Министр сүзләренчә, инде кайбер җитәкчеләрне эштән алганнар. Саф татар районнарының әкренләп русча белем бирүгә күчүе балаларның фәннәрне татарча киләчәге булуында өмет күрмәү хакында сөйли. Инде 2 ел рәттән 9нчы сыйныф имтиханнарын, предметларны татар телендә тапшыру мөмкинлеге бар, әмма бу хукуктан хәтта бер саф татар районы да әле файдаланмаган. Милли мәгариф буенча татар телендә тәрбия, белем бирүгә күпме балалар җәлеп ителгән тиеш. Тайыз конкрет сөйләшү булды, конкрет саннар куелды. Үтәмәй карасыннар. Иң начар күрсәткечләр исә шәһәрдә тикшерү балалар бакчаларында проблемаларның зур булуын күрсәткән. Татарча тәрбия бирергә тиешле 40 учреждениедә бара 24 генә эшне тиешенчә оештырганлыгы ачыкланган. Тикшерү дәвам итәчәк. Монда сорау арты сорау. Мәгарифкә кем хуҗа һәм бу хәлләр булып ятканда җаваплылар кайда булган? Айза Шаймардан, Ринат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Безнең репортажларның үзәгенә эләкмәгән, әмма игътибарга лаек темаларны Данил Сафаров туплады. Исәнмесез. Парламентларның төрлесе була. Дискуссия урыны булмаганнары да бокс аренасын хәтерләткән иде. Протест йөзеннән ярты залның чыгып китүендә күргән булды. Әмма мондый хәл беренчесе. Австралия сенатында утырышка кап-кара пәрәнҗә кигән бер хатын-кыз килә. Башта аңа сәер сынып карыйлар, һәм бер заман ул киемен салып җибәрә. Баксаң, бу милләтче сәясәтче Полин Хенсон икән. Шушы тамашасы белән ул илдә пәрәнҗә киюне тыярга чакырган. Башка хезмәттәшләре аның бу тәкъдимен хупламады, киресенчә, ханымны толерантсызлыкта гаепләделәр. Сенатор апаның кара киемнәрен култык астына кыстырып, күңелсез генә өйгә кайтып барган видеосын таба алмадым. Илебездәге кәрәзле оператордан Тамбовта яшәүче бер абунәче абонент булайын русча әйткәндә 30 миллиард сум таләп итә. Ни өчен дисезме? 6 минут вакытымны урладылар ди. Мәхкәмә әле дә дәвам итә. Бу адамның 1 минуты 5 миллиард сумга тиң булып чыга. Әлбәттә, мондай карарны бер генә хөкемдар да чыгармаячак. Әмма кәрәзле операторларны бу куркытып җибәрергә мөмкин. Аларның да ямсызрак гамәлләре бар бит. Бушлай дип берәр хезмәтне бер айга тоташтыралар да, икенче айдан ул түләүле була башлый. Ә син белми дә каласың. Яки телефоным ник күп акча ашый башлады икән дип тикшереп карасаң, ниндидер түләүле яңалыкларга язылган булып чыга. Менә сиңа яңалык. Мондый мисалларны күп китерергә мөмкин. Әмма әлбәттә, берсе дә 30 миллиардка тартмый. Тамбов абунәчесенең 6 минутыннан аермалы буларак. Аның бу адымы турында ишеткәч, Илһам Шакиров җырының мәгънәсен мин башка төрлерәк аңлый башладым.
Социаль шелтәрләрдә яңа мода. Гламур кызлар үз тырнакларын гына түгел, яраткан эт мәченнәрен дә буй башлый. Менә шундый маникюр. Күп кенә очрактагы кебек, бу шаукымда безгә чит илдән кирип бара. Әлеге флешмобны Калифорния кызы уйлап чыгарган. Белән безне караучылар арасында гламур кызлардан бигрәк хуҗалык тотучы авыл кешеләре күбрәк. Авылда да бер сырты буялган мал кош-кортларны очратырга мөмкин, әмма бу мода өчен түгел, үзеңнекен көтүдән аерып алу өчен эшләнгән. Бүген абзарга чыгыгыз да маларыгызга карагыз әле. Кайсына маникюр-педикюр эшләргә була. Модадан артта калып булмый бит инде. Җырчылар ничек яши, кая барган һәм кайда ял иткән татар артистларының Инстаграмдагы битенә ничә мең кеше язылуын искә алсаң, бу мәгълүматкә ихтыяҗны чамаларга була. Шуны истә тотып, Нияз Рахман татар җырчыларының тормышына виртуаль тәрәзә аша күз салды. Бу атнада Зәйнәп Фәрхетдинованың юбилее Инстаграмда оны барда котлый. Фотолар, видео язмалар. Менә бу Илназ Сафиуллин җырчы белән төшкән фотосын куя. Минем бер генә сорау бар. Бу вакытта Зөфәр абый кайда булды икән? Маникюрга килдем әле, маникюр ясадым. Данир Сабиров Максим Галкиннән калышмын дип күрәсең, тырнак ясатырга килгән, хәтта дусларын да чакыра. Әмма Лондош Ниңмаҗановның Инстаграм битендә күбрәк балаларны күрергә була. Хэштеглары Нани һәм Гүмәч. Фирдус Тимаев бу атнада мөгез чыгарды. Мишәр егетеннән наз җитми күрәсең. Карагыз әле кызлардан ничек үптерә. Әйтәсеңме, юкмы? Үптерәсеңме, юкмы? Моны 59 мең кеше караган. Менә бу кармакка иртәннән эшкәрим. Бер балык тәләкмәде. Ну бу ташка бүген 10нчы кызны үбәм. Гүзәл Уразова яңа баш киеме белән мактана. Хәзер җырчы кызлар аңа йөреп башларына абажур кия башламагае. Илназ Гарипов кызлардан әбиләргә күчкән. Әллә ни уйлы күрмәгез, үз әбисен янына утыртып дискотекага китеп бара. Быел бәрәңге дә бик һәйбәт. Рауил Галиев та бәрәңге сезоны башланырга тора. Мулуңыш көтәм ди. Моңа кадәр җиләк, печән һәм умарта фотолары куюны искә алсаң, Рауил чын авыл егетенә әйләнеп бара. Концерт Мунир Рахмаева. Где концерт Мунир Рахмаева? Бу Мунир Рахмаевның фанатлары хәзер татар эстрадасының шикерткәсе үрдәк бәпкәләре өчендә концерт бирергә җыена. Онытылып китеп, өстәренә генә басмасын инде. Әмма бу атнаның хиты Салават Инстаграмыннан җырчылар тамаклары кипкәндә кибеткә камашасына утырып баруын фаш итте. Документы, пожалуйста. Это казак. Кем кая без кибеткә дип җырлар инде Салават. Салават белән Фирзарның бу видеосын 39 мең кеше караган. Россия күләмендә исә 2 атнага сузылган тамашага нокта куелды. Һәм бу тамашага Малахов шоу дип исем биреп булыр иде. Алып баручы Андрей Малаховның беренче каналдан китүе ил халкын айрыуча интернет һәм социаль челтәрдә утыручыларны торак юллар, азык-төлек бәясеннән ныграк борчый күрәсең. Нигә китә, кая китә, кем гаепле, ни генә сөйләмәделәр. Чөнки Малахов тамашачы өчен Малахов кына түгел иде шул. Ул күпләрнең сер сандыгына үрелде. Татарстан белән дә бәйлелеге бар үзенең. Дистәләгән кеше аның программасында катнашты. Айгөл Бәдретдинова шуларның кайберләре белән очрашып, Малахов феноменының сире нидә булуын ачыклады. Безнең телевизион студияны Россия белән чагыштырсаң, һәр экранда Андрей Малахов дип әйтергә булыр иде. Пусть говорят, сегодня вечером программалары дисеңме, һәр кич сайын халык телевизор экраннары каршына җыела иде. Үзен күрер һәм тавышын ишетер өчен. Москва ток-шоу «Пусть говорят», в этой студии мы обсуждаем невыдуманные истории, которых невозможно молчать. Игътибарсыз калдырырга мөмкин булмаган хәлләр, тормышчан, гыйбрәт алырдай вакыйгалар. Ике туганны чакырдылар, шуның берсе икенчесе киләсен белә, тегесе белми. Һәм шушы студияның коридорларында администраторлар рация белән сөйләшеп йөрделәр. Сез уздыгызмы әле коридордан? Уздыгыз, хәзер без узабыз дип бер-берсен очраштырмаска. Журналист Данил Сафаров «Пусть говорятның кухнясын күргән кеше. 10 ел элек Останкино студиясенә җырчы Исхак хан белән бара ул. Соңгысы үзен Пугачева улы дип сүз чыгарган була. Придумал себе такой псевдоним, и журналисты это подхватили. Журналистлар еш эләгә Малахов студиясенә безнең каналда новости Татарстаны тапшыруын алып баручы Альбина Сылгараеваны да менә шушы видео интернет челтәрендә таралгач «Пусть говорятка» чакыралар. Надоело. Һәм менә Татарстан кызы Малахов студиясендә. Мы нашли ту ведущую из Казани, она сегодня приехала в Москву. Альбина Сылгараева. Встречаем ее.
Безнең тапшыру чыккан көне 4 тапшыру яздырдылар алар. Һәм Малахов ул менә камера мотор сүзен ишеткәнчәйме, аның арганы күренеп тора иде менә. Команда бирде режиссер, ул сразу включился. Аның күзләре яна башлады. Аның тавышы хәтта үзгәрде. Профессиональ алып баручы балалар белән дә уртак телне тиз таба. Беренче каналда эшләү дәверендә Татарстаннан да шактый баланы бөтен илгә танытты ул. Әйтик, 4 яшьлек Арслан Сибгатуллин Шекспирның Гамлетын укып шаккаттырды. Налетел петь, безопытно позор судьбы. Ты учить-то будешь, нет? Я не собираюсь так учить, это очень много, такое нельзя первокласснику задавать. Бу чаллы егете Рамазан Туктаров һәм аны таныткан видео. Студиягә чыгар алдыннан гына уялып кача ул. Шуңа күрә Малахов белән әнисе Эльзага гына аралашырга туры килә. И все-таки стих ты выучила? Стих он выучил на отлично. Даже если его разбудят ночью, он по-любому этот стих расскажет. Бүген Рамазан инде 4-нче сыйныфка бара, әмма һаман да интервью бирергә күндереп булмый. Егетләр елак булырга тиеш түгел бит алар. Аңа инде стыдно, наверное. Илдәге иң популяр кешеләрнең рейтингын төзесәң, анда һичшиксез Малахов та булыр иде. Ас иде инде уже. Ну, может, туйгандыр инде. Туйган, куганнар, яңа җитәкчелек белән уртак тел тапмаган версияләр күп иде. Малахов үзе тиздән әти булачагы хакында да рәсми мәгълүмат бирде. Янәсе декрет ялына җибәрмәгәннәр өчен первыйдан киткән дигән имеш-мимешләр дә йөрде. Ел саен ул шәхси журналында конкурс үткәреп, берничә кешене диңгезгә ялга алып бара. Дубайдагы йылдызлы кичке ашка 2010 елда Казан кызы Фәридә Ишмуратова да эләгә. Малаховны милли ризыклар белән сыйлаган. Малахов керде дә, это чак-чак, я его знаю, а вот эту белую штучку забыл, да мәйтәм талкыш каләве. Точно ди. Бик гади кеше булып тоелды ул миңа. Үзенең теге йылдыз булып мин сез кемдә, мин кем дигән нәрсә булмады. Казанга ул балалар сәламәтлеген саклау буенча махсус акциядә дә катнашырга килә. Димәк, күпчелекнең аны үзебезнеке дип сөйләве урынсыз түгел. Итак, Арслан, как мужчина сейчас будет дарить цветы. Айгөл Бәдретдинов, Илшат Аюпов, Данил Филатов, Александр Лобанов, Илшат Мөхәммәтов, Рәмзил Гарипов, Альберт Шафигуллин, Яңа гасыр каналы. Бу атна шундый вакыйгалар белән исә калды. Киләсе шимбәдә очрашырбыз. Исән-имин булыгыз.